Ota-аналар университеты башланганчы һәркем мәктәп түгәрәкләрендә алып барылган эшчәнлекне чагылдыручы күргәзмә белән танышты. Үз эшчән сәнгатьтә катнашучы балалар сәхнәдә үзләренең сәләт осталыгын күрсәтте. Мәктәп директоры Илзир Мадьяров үз чыгышында белем һәм тәрбия процессында нинди юнәлешләргә өстенлек бирелүен бәян итте. Ел дәвамында укучыларның белем күнекмәләренә мониторинг үткәрелә. Укытуда дәвам чанлык анализлана, укучыларны танып белү дәрәҗәсен, укуга мотивациясын үстерү өстендә төрле эш формалары кулланыла. Мәктәпнең эчке контроль чаралары администрациянең укыту сыйфатына контроле көчле. Икенче ел инде Мөслим урта мәктәбендә ир һәм кыз балалар аерым укый, ягъни гендерлы укыту бара. Бу яңалыкны кулланма итеп алганчы коллектив республика мәктәпләре тәҗрибәсен өйрәнгән, махсус курслар үткән. Теоретик яктан әзерлекләре булса да, укыту тәрбия процессында төрле ситуациялар туа икән. Адаптация эшере әле үтеп бетте дип әйтә алмыйбыз. Ул һаман да дәвам итә адаптация эшере. Аңа инде безнең бер яктан балалар, укучылар өйрәнеп килсәләр ипләп кенә, икенче яклап әтиәниләр өйрәнеп киләләр. Шул ук вакытта укучылар өчен дә аларда эш яклап та без адаптация эшерен үтәбез әле. Икенче ел 6 Б классын җитәкләүче Илмир Айгилдин гендерлы укыту процессында да, тәрбия юнәлешендә дә үзенчәлекләр булуын әйтә. Өйрәнделәр инде класста егетләр генә булуга инде укуда инде класста да ничектер ачыграк дип әйтәмез инде катнашалар. Мәктәптән тыш чаралар инде кызлар классы белән бергәрәк үткәрергә тырышабыз инде, аларны инде аралашуны ничек тә булса якынайтуны карыйбыз инде. Чөнки инде көне буе инде алар дәресләрдә класста аерымына укыгач аралашуда җитми инде. Аерым укысалар да барыбер бишлегә, дүртлегә генә укыйлар. Алай канәгать. Булай класс җитәкчеләре белән укытучылар белән контактта торасызмы? Әйе, мин үзем родкомитетта, үзем председатель родкомитет шул классның. Алай Аллага шөкер, укытучыдан да бик канәгать, укыту процессында да канәгать. Мәктәптә укучыларның иҗади сәләтләрен ачу өчен дә мөмкинлекләр зур. Балалар район һәм республика күләм бәйгеләрдә катнашалар, мәктәптә эшләүче түгәрәкләргә яратып йөриләр. Миңа Тукай мәктәбендәге түгәрәкләр бик нык ошый. Безнең аш-су түгәрәге бар, фольклор түгәрәге, театр түгәрәге. Мин бөтенсендә йөрим. Түгәрәкләр бик нык кызык үтә. Без вакытны дөрес һәм әйбәт үткәрәбез. Социализация инде балаларның инде тормышта төрле чараларда, кичәләрдә, мероприятияларда, экскурсияларда без бергә үткәрәбез. Алар берсе белән берсе бик теләп аралашалар. Мөслим урта мәктәбендә яңалык әнә шулай юл яра. Күп еллык эш тәҗрибәсе булган, белемле һәм яңалыктан курыкмый торган компетентлы укытучылар белән һәр башлангычның тормышка ашачагына шик юк. Әлфинур Ногманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.